Бисмилла. Әлхәмдүлилләһ, салату вассаламу аля расулилләһ. Ахирәт дәресләре. Бүген җәннәт. Без сезнең белән узган җәннәт турында булган дәресебездә җәннәтнең капкаларына тукталдык, шулай бит? Җәннәт ишекләре, җәннәт капкалары Дидек һәм җәннәтнең капкалары ничә дидек әле? Сигез дидек, шулай бит. Фил җәннәти тhamаният абваб. Җәннәтнең сигез капкасы. Ишек дигәч ул кечкенә кебек инде. Ә ул бик зур. Шуңа күрә бәлки җәннәтнең капкалары дисәк, ул күбрәк безгә аңлашылыр. Һәм һәрбер ишек ул инде ниндидер аерым гыйбадәткә багышланган дип әйтсәк тә була инде. Шулай бит, кемнәр үз тормышларында нинди гыйбадәтләргә күбрәк игътибар бирделәр, ниндидер гыйбадәттә хирыс булдылар. Чөнки әйттек бит, кешеләргә Аллаһ Тәгалә төрлечә биргән. Кешенең менә әхлагы төрле булган кебек, төрле ризык яраткан кебек кеше хәтта гыйбадәттә дә кемгәдер ниндидер гыйбадәт якынрак була. Әлбәттә, монда фарызлар мәсьәләсендә э, без сөйләшмибез. Чөнки фарызда э, кеше мин яратам дип фарызны э, биштән арттырып укый алмый, мин яратып бетермим дип дүртне укый алмый. Шулай бит. Монда сүз бара өстәмә гыйбадәтләр турында. Кемгәдер биш намаз фарыз гына җитми, аңа нәфелләр кирәк. Ул төнге тәхәҗүдләрне ярата, ул духа намазларын калдырмый. Аңа менә намаз, намаз, намаз дип тора ул. Шулай күрә андый кешеләргә нинди ишек? Намаз ишеге көтә аларны. Шулай бит. Кемдер, мәсәлән, гыйлемдә бик хирыс. Аңа менә бир китап аңа, бир аңа Коръән, бир аңа э, ниндидер э, дини гыйлем булган дәрес бир аңа. Ул менә бәлки ул кадәр тәхәҗүдтә дә хирыс түгелдер. Чөнки кемдер, мәсәлән, э, йокларга күбрәк яратырга мөмкин. Яки, мәсәлән, хәтта кемдер булырга мөмкин, мәсәлән, китап тоттырса аңа, ул китапта йоклый, ә намазга бастырсаң, ул чума. Чума ул, аның менә аныкы. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә э, ул хикмәт иясе, ул кешеләргә төрле э, юнәлешләр бирде. Кешенең төрле яктан төрле э, мәсьәләдә көчле булды. Шуңа күрә әйтәләр бит, хәтта эштә дә ул эш дигән сүз дөньяви эштә генә түгел, дини эштә дә, дәгъват эшендә дә җитәкченең көче шунда, ул һәрбер кешенең үз көчен табып, шул көчен дөрес якка юнәлтә белә. Юнәлтә белә. Менә шуңа күрә сәхабәләр арасында да бик гыйбадәткә чумган сәхабәләр булды. Сәхабәләр арасында гыйлемгә чумган гыйбадәт сәхабәләр булды. Аңа менә гыйлем, гыйлем, гыйлем. Сәхабәләр арасында гыйбадәтен дә кылды, гыйлемен дә алды, әмма дөньяны дер селкетеп торган сәүдәгәрләр булды. Ала аңа менә сәүдә бир син аңа, аңа син базарны күрсәт кая. Шулай бит инде. Шуңа күрә, ләкин булды, без сезнең белән сөйләштек, бөтен яктан булган сәхабәләр. Ягъни Аллаһ Тәгалә өммәткә шундый э, ирләр һәм шундый хатын-кызлар бирде. Алар бөтен яктан булган булдылар. Намаз дисәң, алар беренче булды. Гыйлем дисәң, беренче булды. Э, садака дисәң, беренче булды. Э, нәрсәдер оештыру, анда кылыч тотып, э, сугыш кырына чыгып китү, беренче, беренче, беренче. Һәм шуларның берсен мисал китердек. Кем? Абу Бәкр радияллаһу анһу, бу инде иң хәерле, иң дәрәҗәле сәхабә, сиддик, бөтенесе ялганчы дигәндә ул пәйгамбәребезгә ышанды, шулай бит. Һәм Абу Бәкр турында без сезнең белән сөйләшеп алдык. Ул инде бөтен яктан э, беренче. Шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм ишекләрне санап киткәч, сорады бит, ә бөтен ишектән дә э, чакырылган кеше булырмы ди? Ягъни намаз ишегеннән дә фәрештәләр әйтәләр, әйдә, әйдә син безгә, садакадан да әйтәләр, әйдә син безгә, җихад ишегеннән дә әйтәләр, син безгә, гыйлем ишегеннән дә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, булыр ди, шундый кешеләр, һәм мин өметләнәм, ул син булырсың ди. Шуларның берсе син булырсың ди. Менә шуңа күрә э, җәннәт ишекләре алар бер генә түгел. Һәм э, җәннәт капкаларының зурлыгы турында хәдис укыдыкмы, юкмы? А? Киңлеге турында. Укыдыкмы? Нәрсә дидек? Никадәр аны, ничә метр дидек? Э, ике капкачы. Э, капкач була инде ни? Стор, створкасы була инде, димме? Ике як капкачы арасында күпме э, озынлык дидек? Хм? Әйттекме, юкмы? Мин сезгә укыганны хәтерләмим, ләкин сез әйттегез, укыдыгыз дидегез. Шуңа әйтәм. Зур дип әйттегез. Ә, зур дип әйттек, әйме? Э, яра, хәзер аңа кергәнче тагын берничә генә әйбер. Бар шундый гамәлләр, ул гамәлләрне кылган кешеләргә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм вәгъдә итте, җәннәтнең сигез капкасы да ачык булыр диде. Мәсәлән, инде кем азан тыңлый һәм азан догасын укый. Аннары соң менә э, тәһарәт турында килә. Гомар ибн Хаттаб радиаллаһу анху тапшыра. Э, әгәр дә арагыздан берегез ди, э, тиешле дәрәҗәдә тәһарәт алса ди, ашык-пошык кына түгел, тәһарәткә гыйбадәткә караган кебек, тиешле дәрәҗәдә тәһарәтен алса ди, бөтен җиргә суын җиткерсә ди, һәм соңыннан тәһарәт алып бетергәннән соң, әшһәду Әллә иләһә илляллаһ вә әннә Мухәммәдән габдуху вә расулуху дип әйтсә ди, аңа ди кыямәт көнендә сигез җәннәт капкачының э, ишеге ачылмый калмас ди, үзе теләгән кайсыннан тели шуннан керер ди. Кайсыннан теләсә шуннан керер ди. Әйе. Һәм инде хатын-кызлар белән бәйле дәген хәдис бар нинди әле? Һа? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кайсы гына хатын-кыз дүрт нәрсәне диде. Дүрт нәрсәне үтәсә диде, э, биш намазын укыса ди, биш намазын укыса ди, э, уразасын тотса ди, нинди ураза турында сүз бара? Фарыз, Рамазан уразасын тотса ди, э, үзенең тәнен азгынлыктан сакласа ди, бозыклыктан сакласа һәм иренә итагать кылса ди, Кыямәт көнендә әйтелер ди, кайсы ишектән телисең, шуннан кер дип ди. Кайсы ишектән тел керисең, э, телисең, шуннан кер дип. Ни өчен хатын-кызга шулай әйтелде? Чөнки мәсәлән, э, җихадта хатын-кыз беренче була алмый. Шулай бит инде. Ул чөнки хатын-кыз. Җиназада хатын-кыз була аламы беренче? Юк, була алмый, чөнки ул хатын-кыз. Э, мәсәлән, кайвакыт дәгъват эшләрендә, ниндидер оештыру эшләрендә хатын-кыз алгы, алгы сафтан бара аламы һәрвакыт? Һәрвакыт бара алмый. Кемгәдер ул бирелгән, ләкин кемгәдер юк. Шуңа күрә э, хатын-кыз э, ул теләсә, аның җәннәт ишекләре үзләре килә. Ягъни хатын-кызның Аллаһ Тәгалә төзеде тормышын шулай, аңа ул ишекләрне ирләр кебек чыгып эзлисе түгел. Шулаймы? Әгәр хатын-кыз дөрес итеп оештырса, аңа ул ишекләр үзләре килә. Ягъни дүрт әйбер диде. Намазын укыса, уразасын тотса, тәнен э, азгынлыктан сакласа, иренә итагать кылса, кыямәт көндә әйтәчәкләр, булды. Кайсыннан телисең, шунсыннан кер дип инде. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи алга таба киттек. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм э, шулай ук безгә нәрсә диде? Э, Бар бит инде пәйгамбәребезнең өммәтеннән хисапсыз җәннәткә керүчеләр. Безнең ул тема булдымы әле юкмы? Хисапсыз җәннәткә керүчеләр. Ягъни аларга хисап булмый. Алар инде иң дәрәҗәле, Аллаһыга иң якын, иң бөек дәрәҗәләргә ирешкән мөселманнар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Алар аерым капкадан керәчәкләр диде. Русча әйткәндә, для них отдельный вход. Менә через черный ход шушы инде ул. Әйе, аларга аерым э, ишек диде һәм ул капка җәннәтнең иң уңында булыр диде. Иң уң ягында булыр диде. Ә мөселманнар диде, башка мөселманнар, болардан калган. Алар башка ишекләрдән башка өммәтләр белән бергә керерләр диде. Димәк, бар шундый ишек, аннан пәйгамбәребезнең өммәте генә керәчәк. Алар хисапсыз керүчеләр. Әмма калган мөселманнар ди минем өммәтемнән, кемнәр болар арасына керә алмый, эләгә алмый, бөтен кеше эләгә алмый инде, әлбәттә анда. Алар ди башка ишекләрдән керерләр ди. Һәм э, имам Бухари, Муслим э, тапшыра пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисе Әбу Хурайрадан килә, шәфәгать хәдисе ул. Без аны шәфәгать хәдисеннән дә карадык. Аллаһ Тәгалә әйтәчәк, эй Мухаммад, үзеңнең өммәтеңнән ди, хисапсыз җәннәтнең уң капкасыннан ди, алып кер кешеләрне ди. Ә калган капкалардан башкалар белән бергә керерләр ди. Башкалар белән бергә керерләр ди. Һәм инде э, шул хәдистә үк килә капканың киңлеге. Капканың киңлеге, без бит инде капка дигәч, хәзер кемдер авыл капкасын күз алдына китерде, кемдер гараж капкасын күз алдына китерде. Шулай бит? Әлбәттә, җәннәтнең капкасы ул инде без күз аллаган 4 метрлы, 5 метрлы, 4 чакрымлы, 5 чакрымлы капка түгел. Бездә 4 чакрымлы капка була да алмый. Шулай бит? Ул капка түгел бит инде, ул башка әйбер дип атала. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте: "Валлази нәфсу Мухаммадин биядихи" Мөхәммәднең җанының хуҗасы белән ант итеп әйтәм ди, ягъни Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди. Ма бәйнә әл-мисраайни мин масари'ил җәннә җәннәт капкаларының ике арасы ди, ягъни җәннәт капка ишегенең капкачы була инде, әйме, створкалар. Шушы баганалар дип әйтсәк тә була инде. Арасы ди, ләкәмә бәйнә Мәккәти ва Һаҗәрин ау кәмә бәйнә Мәккәтин ва Бусра ди. Бусра шәһәре белән Мәккә арасы ди. Мәккә беләбез, Мәккәдә, Сәгуд Гарәбстанда, Бусра кая? Ирактамы? Иракта. Ирак, шулай бит инде. Ну, примерно 1500 километр. Чама белән. 1500 километр примерно. Ул менә бер капканың арасы. Шуңа күрә җәннәтнең масштабы, ә? Ул ул воображениега сыймый. Ул кешенең башына сыймый. Бу теге кем әйтмешли, и это еще не все. Башка хәдисләр бар. Ул хәдисләрдә килә, хәзер табам. Муавия, Хаким ибн Муавия тапшыра, әтием Муавия пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шундый сүзләрен китерде ди. Ва ма бәйна мисраайн мин масари'ил җәннә җәннәтнең капкаларының ике баганасының арасы ди, мәсирату арбаина аман ди. 40 еллык юл ди. То есть бер капкачыннан чыгып китсәң, икенче баганасына 40 ел барырга кирәк. Монда уже мең ярым гына түгел. Шулаймы? Күрәсең, кайсыдыр капка бәлки мең ярымдыр, Мәккә белән Бусра арасы кебек, ә кайсыдыр капка булырга мөмкин 40 еллык юл. 40 ел, аны уже монда уже планета Земля белән чагыштырып булмый. Шулаймы? Без чыгып киттек уже. Чөнки 40 елда җәяү чыгып китсәң дә, э, җир шарын ничә тапкыр әйләнеп чыгарга була. Шулай бит? Мәсәлән, 2 э, айда, 3 айда ял итеп Мәккәгә барып җитәләр. Шуңа күрә нәрсә? Монда уже э, ни, без чыктык за рамки ни, планеты Земля инде. Шуңа күрә бу бер капканың арасы гына. Бу капканың ара. Һәм иң кызыгы, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтә, "Ва ла ятиянна алейхи яумун ва иннаху лаказиз" ди. Һәм көннәрдән бер көнне ди, шул капкага җыелыр кеше ди. Алар тезелешеп басырлар ди, сыймаслар ди. Сыймаслар алар ди. Ягъни шушы 40 еллык э, юл, 40 ел юл булган арага кешеләр сыймаячак. Алар чиратлашып керәчәкләр. Монда күпме кеше була монда? Моны күз алдына китереп булмый. Ләкин бөтен яктан карарга кирәк инде. Әле бит монда тагын бер әйбер бар. Кешеләр ахирәттә нишли? Ә? Нишли? Зурая. Кешеләр зурая. Җәһәннәмдә кешеләр бик зур була. Ни өчен? Һәрбер квадратный миллиметрга газап керсен өчен. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, җәһәннәмдә янучының кыр теше ди, Ухуд тавы кадәр булыр диде. Ухуд тавы. Укчылар тавы түгел, Ухуд. 7-8 километр озынлыкта. Аның теше булачак. Ә җәннәт әһелләре кем кебек булачаклар? Кем кадәр? Адәм галәйһиссәлам кебек булачаклар. 60 терсәк. 60 терсәк. Ул нинди терсәк? Мәсәлән, Гомәрнең кулы никадәр булган? Әйе, хәзер куллар никадәр? Шуңа күрә Адәм галәйһиссәламның буе булырга мөмкин 30-40 метр. Буе. Шуңа күрә кешеләр анда анда зур була, анда җимешләр зур була, анда яфраклар зур була, җәннәт зур була инде. Һәм бу Аллаһның бер э, хикмәте. Вообще без бит инде вакланып барабыз инде һаман-һаман теге э, авылда нәс, сарыкларның нәселе вакланган кебек. Әйе, без вакланып барабыз инде. Без һаман зәгыйфьләнеп, элек кешеләр 1000 ел яшәгәннәр. Аң бит инде 1000 ел, димәк, э, организм хезмәт иткән аңа. Шулай бит инде, аның күзләре 1000 ел күргән, аның менә әйтәләр бит инде врачлар, ниләр, шарнирлар туза диләр, буыннар туза, сөякләр туза диләр, тешләр туза бит инде, шулай бит? Ничә елда? 60-70 елда. Кемнеңдер уже 30 яшенә ничә грыжасы бар. Элек кеше 1000 ел яшәгән. Шуңа күрә организм башка булган, ашау башка булган, бәрәкәт башка булган, кешеләр көчле булган, башка төрле булганнар. Ул бит инде менә аны, конечно, фән каршы килә аңа. Ну, фән көрәшмәкче була инде аның белән. Менә ул бит элеккеге остаткалар, останкилар бар инде, чыгалар, олы сөякләр чыгалар, олы башлар чыгалар. Фән бит инде аны һаман-һаман юкка чыгарып килергә тырышты, чөнки безнең бит инде башка вариант пока. Әйе, официально тора. Без теге маймылдан эшләп кешегә әйләндек бит инде. Әйе, пока шул вариантны без өстен күрәбез. Ну, бетәчәк ул. Әйе. Шуңа күрә беләбез, буйлары турында хәдисләр килә. Адәмнең буе турында, ничә ел яшәве турында, шулай бит инде. Адәм 30-40 метр, былай безнең күз алдау белән генә биеклектә булган гәүдәсе ул 1000 ел яшәгән. Яшәгән бит. Шуңа күрә кешеләр башка булган. Һәм җәннәттә дә алар башка төрле булачаклар. Һәм чыннан да ул капка җитми кешеләргә. Ул җитми, кешеләр анда тулып-тулып керәчәк һәм алар бик күп булачак. Шулай ук имам Муслим һәм имам Ахмад тапшыралар. Утба ибн Азванның сүзе ди, бу ди, безгә әйтелде ди, җәннәтнең капкаларының ике багана арасы ди, 40 еллык юл булыр ди, ләкин килер бер көн ди, төркем-төркем кешеләр шул араны да тутырырлар ди. Шул араны да тутырып керерләр ди. Менә шуңа күрә хәтта икенче бер нидә килә, Абдулла ибн Сәләмә тапшыра, дөреслектә ди, җәннәтнең ике багана арасы ди, 40 еллык юл булыр ди. Ләкин көннәрдән бер көнне ди, кешеләр анда шул кадәр өелерләр ди, хәтта сусаган дөяләр кечкенә күлгә җыелган кебек ди. Менә анда коемы, кечкенә генә теге ни инде сулык дип әйтәбез, водоем. Ясыйлар бит инде менә шунда дөяләр сыймыйлар. Сыймыйлар, көтәләр, тизрәк-тизрәк кайсысы керә. Менә шуның кебек кешеләр ди, сусаган дөяләр сулык янына җыелган кебек, кешеләр җыелырлар ди, сыймаслар ди, шул капкадан керә-керә ди. Менә шуңа күрә бу җәннәтнең капкалары һәм анда керүчеләр инде. Алга таба. Җәннәтнең баскычлары, дәрәҗәләре. Җәннәтнең дәрәҗәләре. Тегендә дәрәкәләр, монда дәрәҗәләр. Шулай бит инде. Җәннәтнең бар дәрәҗәләре. Һәм бер дәрәҗә икенчесенең өстендә. Өченчесе өченче тагын алга. Менә шулай иттереп җәннәтнең бар дәрәҗәләре. Монда инде капкалар турында сүз бармый ха. Без киттек хәзер җәннәтнең дәрәҗәләренә. Һәрбер дәрәҗә ул астагы дәрәҗәсеннән өстен була. Һәм аның нигъмәтләре астагысыннан хәерлерәк була. Шулай бит инде. Астагысыннан хәерлерәк була. Һәм ул дәрәҗәгә ирешкән, астагы дәрәҗәсенә ирешкән кешедән күбрәк нигъмәттә, күбрәк ләззәттә була. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Ва ман яътихи муъминан кад амила салихат, фаулаика лахумуд дараҗатул ула." Кем ди, Аллаһы хозурына кайтты ди, мөэмин булып ди, изге эшләр кылып ди, аларга бөек дәрәҗәләр, дәрәҗәләр, дәрәҗә, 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 шулаймы? Баскыч, баскыч. Дәрәҗәләр әзерләнгән ди. Та-Һа сүрәсе 75 аять. 75 аять. Һәм инде моңа дәлилләр күп, моңа дәлилләр күп. Әйдәгез, бөтенесен өлгермибез, ләкин кайберләренә тукталып, көчтән килгәнчә, иншалла, тырышабыз йөреп чыгарга. Шуларның берсе Әл-Исра сүрәсе 18-нче, 19-нчы, 20-нче, 21-нче аятлар. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ман кана юридул аҗила", кем ди бу дөньяда якын булган дөньяны гына теләсә ди. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә кешегә бит инде хирыслык биргән. Шулай бит? Нәфес биргән. Һәм кеше тели. Кем ди бу дөньяны теләсә ди, "Аҗҗална лаху фиха ма наша" ди. Без ди Кемгә теләсәк һәм нәрсә теләсәк, без аңа бирәчәкбез ди. Ягъни дөньяны тели икән, без аңа дөньяны бирәбез ди. Дөньяны бирәбез ди. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Ләкин дөнья өчен генә яшәгәне өчен ди, без аны утка кертәчәкбез ди. Ягъни кыямәт көнендә ул җәһәннәмгә кайтачак һәм җәһәннәмдә хурланган хәлдә яначак ди. Ягъни кем дөнья өчен генә тырыша, менә мәсәлән бүген бик күп кешеләр дөньяны яраталар. Бөтенебез яратабыз инде. Ләкин дөньяны яратучылар арасында ахирәтне яратучылар да бар. Шулай бит? Ләкин бар кешеләр алар дөньяны ярата. Мәсәлән, бүген алар зур гыйлемнәр алалар. Бакалавриат, магистратураны бетерәләр, второй высшийга баралар, ниндидер э, тренингларга баралар. Шулай бит инде. Үзләренә ниндидер бизнес-тренерлар алалар, личностный рост, карьерный рост, шуның өстендә эшлиләр. Ни өчен? Болар ни өчен бөтенесе? Ягъни мөселман булмаган кешеләр өчен. Болар дөньяны күбрәк нәрсә алмакчы була. Аллаһ Тәгалә әйтә, бирәме аларга Аллаһ дөньяны? Бирә. Аллаһ Тәгалә әйтә, бирәм ди. Мә алыгыз ди. Ләкин дөньяны гына куганыгыз өчен, ахирәт булмаган өчен, мин сезне тегендә җәһәннәм уты белән көтәм, анда сезгә хурлык булачак ди. Анда сезгә газап булачак ди. Шуңа күрә Аллаһ бирә. Һәм мөселман кешесе э, хәтта әллә нинди имансыз кешеләрнең, әллә нинди залим кешеләрнең э, дөнья муллыгында йөзүен карап шаккатырга тиеш түгел. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм, я Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Фәлә тугҗибука амвалухум вәлә ауладухум ди. Аларның ди, кәферләрнең байлыкларын карап, Балаларын күреп, ди, син гаҗәпләнмә, ди. Пусть не восхищают тебя, ди, не восхищайся их имуществом и детьми, ди. Нәрсә ди? Иннама юридуллаху ан югаззибахум биха фил хаяти дөнья, ди. Аллаһ аларга, ди, э, дөньяның байлыкларын да, хәтта балаларын да бирә бер генә максат белән, ди. Аларны дөньяда газаплар өчен ди. Карагыз, даже дөньяда ук аларны газаплыйлар. Шушы тапкан маллары, шушы үстергән балалары. Ватазхака анфусахум ва хум кафирун ди. Һәм ни өчен әле тагын икенчесе дөньяда газаплар өчен һәм бу дөньядан кәфир булып китсеннәр өчен ди. Ягъни аларның дин тотырга, аларга ахирәткә әзерләнергә вакыт юк, аларның дөнья куасы бар. Алар шул балаларын шулай тәрбиялиләр дә, шул балаларын аякка бастырып, аннан соң шул дәрәҗәдә тотыр өчен көне-төне эшләп, тырышып, хәтта эшләгән нәрсә хезмәтләренең алар җимешләрен дә ала алмыйлар. Шул кадәр күп эшләп, әйе, дөнья өчен дөнья куып. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бирә. Әмма ләкин нәрсә? Җәһәннәмдә алар хурлыкта булырлар ди. Аман арадал ахира Ва са'a лаха. Ә кем инде ахирәтне теләде ди. Һәм ахирәт өчен эшләде ди. Ахирәт өчен тырышты ди. Нәрсә ди? Ва са'a лаха сa'яха ва хуа му'минун ди. Һәм ул мөмин булды ди. Фа улаика кана сa'юхум машкура. Аларның ди кылган эшләренә рәхмәт әйтелер ди. То есть они будут отблагодарены ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә кем ахирәтен төзи, ахирәткә омтыла, ахирәт өчен тырыша, бер эше дә бушка китмәс ди. Әгәр дә иман белән дөрес итеп эшләсә, Аллаһ Тәгалә әйтә, рәхмәтсез калмаслар алар ди. Ягъни мин аларга я их отблагодарю ди. Һәм нәрсә дип әйтә? Куллән нумидду һаулаи ва һаулаи мин атаи раббика ди. Э, Аллаһ Тәгалә әйтә, һәрберсен без аларның ди, Раббыларының нигъмәтләре белән бүләклибез ди, һәм Аллаһының нигъмәтләре тыелмаган ди. Һәм ахырдан әйтә инде, Унзур, кара ди, кәйфә фаддална бa'дахум аля бa'д, ничек итеп без ди, шушы ахирәт, хәтта ахирәтне куучыларны да төрле дәрәҗәләргә бүлдек ди. Төрле дәрәҗәләргә бүлдек ди. Валәл ахирату әк ягъни кешеләрне бу дөньяда төрле дәрәҗәләргә бүлдек ди. Ләкин ахирәттә ди акбару дәрәҗәт ди. Ахирәтнең дәрәҗәләре тагын да артык булачак ди. Ва акбару тафдиля ди. Һәм өстенлекләре тагын да артык булачак ди. Менә бу дөньяда Аллаһ Тәгалә бер кешегә 1000 ел гомер биргән. Бөтен кеше 1000 ел яшиме? Ә? Юк, кемдер аннан 10 мәртәбә кимрәк яшәгән. Кемдер 80 ел яши, кемдер 50 ел яши, кемдер 25 яшендә үлә, кемдер 15 яшендә, кемдер 10 яшендә. Аерма зурмы? Ә? Кемдер 5 көннән үлә, кемдер 5 сәгатьтән үлә. Дөньяда, хәтта тормышта насыйпларыбыз төрле. Байлык мәсьәләсендә. Дәрәҗә аерма зурмы? Ә? Алыгыз дөньяның фәкыйрьләрен, Рәсәйнең генә түгел, мәсәлән, бар Африкада, бар анда Сомали, башка Суданда шундый авыллар бар анда бер кисәк, бер сынык ипигә тилмереп, бүген әле күп ачка үлүчеләр бар. Һәм карагыз, нинди байлар бар. Псиләренә отельләр тоталар. Бөтен дөньяга хуҗа булып утырмакчы булалар. Шулай аерма зурмы? Зур. Аллаһ Тәгалә әйтә, карагыз ди. Дөньяда ди ничек без берсе кырына икенчесен өстен кылдык ди, ягъни аерма бирдек ди. Валал ахирату акбару даражат. Ә ахирәттә ара тагын да зур булачак ди. Ахирәттә ара дәрәҗәләр тагын да зур, өстенлекләр тагын да зур булачак ди. Менә бу аят күрсәтә нәрсәне? Аллаһы Тәгалә хәтта җәннәттә кешеләрне күз алдына китереп бетерә алмаслык дәрәҗәләргә, ягъни төрле дәрәҗәләргә бирә. Ни өчен? Чөнки кешеләрнең иманнары төрлеме? Һа? Тәкъвалыклары төрлеме? Кылган гамәлләре төрлеме? Төрле, бик төрле. Хәтта ике намаз укучының, мәсәлән, икесе дә басты, ахшам намазын өч рикыгать укыды, икесе дә. Икесе дә шул ук Фатиха сүрәсе, шул ук Кул хуалланы укыгандыр, шул ук сәҗдә саннары бер, Субхана раббил әгълә, Субхана раббил газимнар бер, әттәхиятны укыды, салаватны. Бер караганда икесе дә бер бит инде, шулай бит? Ләкин икесенең дә йөрәк халәте төрле булырга мөмкин. Намазда хушуклык, күңел бирүе төрле булырга мөмкин. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, икесе дә бер үк намазны укыды ди, янәшә басып. Ә икесенең дә намаз арасында, бер намаз арасында аерма ди, җир белән күк арасыннан да күп булырга мөмкин ди. Кая кайта? Күңелгә. Шуңа күрә бар ялкау мөселманнар. Ул биш намазын укый инде, әлхәмдүлилләһ. Укысын, рәхмәт яусын, уразасын тота, ләкин ләкин башка гамәлләрдә, башка гыйбадәтләрдә ул бик сүлпән. Бик сүлпән. Бар мөселманнар кылалар, фарызларын гына кылалар, сөннәтләрне кылмыйлар, нәфилләрне кылмыйлар. Бар мөселманнар алар өйдә ятып кына җәннәткә кермәкче булалар. Бәлки керерләр, иншалла, Аллаһның рәхмәте киң, алар мөселман бит инде, шулай бит. Әмма ләкин кемдер, кемдер үзенең вакытын, гомерен, яшьлеген, саулыгын, малын, мөлкәтен Аллаһ юлына кызганмыйча бирә. Ничек алар икесе бергә була аламы җәннәттә? Ә? Ә, бусы тәрәзәсеннән карап ятты. Ә тегесе мескен көне-төне тырышты, корбан итте, үзенең саулыгын, ниен, гомерен бирде. Әй, бәлки шунда әле каядыр Аллаһ юлында ятып та калгандыр үлеп. Шулай бит инде. Икесе дә бер була аламы? Ә, була алмый, берничек тә була алмый. Шуңа күрә дөньяда карагыз, кешеләр арасында нинди аерма. Ә ахирәттә Аллаһ Тәгалә әйтә, тагын да күбрәк аерма ди. Хәтта җәннәт эчендәге аермалар да күз алдына китерә алмаслык дәрәҗәдә була. Монда әле җәһәннәм белән җәннәтне чагыштырып та булмый. Әйе, җәһәннәмдә ятучылар нинди дәрәҗәдә дә, дәрәкәдә һәм җәннәттә, хәтта җәннәт эчендәгеләр дә бик төрле дәрәҗәләрдә булырга мөмкин. Менә бу хадис, бу аят күрсәтә шуны, ахирәттә кешеләр арасында аерма тагын да күбрәк булачак. Чөнки бар дөнья дәрәҗәләре, дөнья баскычлары. Шулай бит инде. Ә бар ахирәт баскычлары. Кайсы күбрәк, зуррак? Ә? Әлбәттә, ахирәтнең баскычларының арасы зуррак. Менә шуңа күрә ахирәттә күбрәк булачак аерма. Шул ук пәйгамбәрләрне алыгыз. Мәсәлән, бар гади мөселманнар, бар пәйгамбәрләр. Без пәйгамбәрләр кебек була алабызмы? Алар, мәсәлән, Ибраһим үткән сынаулар, ә? Үз әтисе белән нәрсә генә күрмәде. Аннан соң Намруд белән, аның халкы белән нәрсә генә күрмәде. Утларга атып карадылар, шулай бит инде. Әйе. Үз баласын безгә монда бер сарык жалко. Шулай бит инде. Безгә сарык жалко. Ә ул үзенең баласын 80 э, ничә яшендә иде дип әйтә Ибн Касир. 86 яшьме дип карадым. Әйе. Ничә ел көткән, инде 90 тула, дога кылып, елый-елый сорады Аллаһтан, аңа нәсел калдырырга кирәк, аңа изге балалар калдырырга кирәк. Юк бала, юк бала, юк бала, юк бала. Өметен өзми, дога кыла, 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 кыла. Туды. Әлхәмдүлилләһ. Ничә анда 13 яшеме тулды? Аллаһ Тәгалә әйтә, бар чал ди балаңны ди. Бар кулыңа пычак ал да чал ди. Ул бит алып китте аны чалырга. Шулай бит инде. Ул бит белмәде, Аллаһ Тәгалә аны туктатачак һәм э, э, ул бит менә андый сынауларны без үтә алмыйбыз. Пәйгамбәребез э, Нух алейхиссәлам үткән сынауларны без үтә алмыйбыз берсендә. Мәрьям кичергән сынауларны, без үтә алмыйбыз. Кайчан ул бала күтәреп килде, ә ире юк? Һа? Дөньяда, тарихта иң изге хатын Аллаһыдан аның кебек бүтән бер хатын да курыкмады. Аллаһыга ул хатын кебек бүтән беркем дә гыйбадәт кылмады. Аллаһ Коръәндә әйтте. Галәмнең бөтен хатыннарыннан Мәрьямне өстен кылдык ди. Бер көнне Мәрьям балага узды. Нишләргә ха? Димәк, зина кылган. Шулаймы? Кеше шулай уйлап чыгачак бит инде. Һәм ул шул баласын күтәреп чыкты. Һәм шунда шулай шуны күтәреп чыкмас өчен ул э, үлсәм, шунда ятып үлсәм, миңа хәерлерәк булыр иде диде. Шуңа күрә ул шушы сынауларны үтте. Аны башкалар үтә алмый. Аны башкалар үтә алмый. Ибраһимның сынауларын башкалар үтә алмый. Мусаның сынауларын башкалар үтә алмый, гади кешеләр. Э, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям кичергән сынауларны башкалар үтә алмый, хәтта пәйгамбәребез кичергәнне башка пәйгамбәрләр үтә алмый. Чөнки Аллаһ сынауларны кешенең иманына карап, иман дәрәҗәсенә, тәкъвалык дәрәҗәсенә, ихласлык дәрәҗәсенә карап бирде. Слабыйларга слабый сынаулар килә. Көчлеләргә көчле сынаулар килде һәрвакыт. Шуңа күрә пәйгамбәрләргә булган дәрәҗә простой кешеләр дә кереп утыра аламы анда? А? Юк, кереп утыра алмый. Шуңа күрә ул пәйгамбәрләр, хәтта пәйгамбәрләр бөтенесе бер дәрәҗәдә була аламы? Пәйгамбәрләр дә бөтенесе бер дәрәҗәдә була алмый. Хәтта пәйгамбәрләр дә. Бер пәйгамбәр икенчесеннән өстен булачак. Ә монысы ансыннан да өстен булачак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә э, Бакара сүрәсе 253 аятта әйтә. Тилка русулу фаддална бa'дахум аля бa'дин минхум ди. Аля бa'д ди. Менә бу ди пәйгамбәрләр ди. Без ди аларның бер, берләренә икенче берләре каршында дәрәҗәләр бирдек ди. Берәүләренә икенче берәүләре каршында дәрәҗәләр бирдек ди. Кемнедер Аллаһ Тәгалә якын дустым дип әйтте. Шулаймы? Кемнедер Аллаһ Тәгалә кем беләндер сөйләште турыдан-туры. Муса галәйһиссәлам. Шулай бит инде. Э, кемнедер Аллаһ Тәгалә э, үзенең рухы белән ныгытты, Гайсә галәйһиссәлам. Кемнедер Аллаһ Тәгалә бөтен пәйгамбәрләргә пәйгамбәр итте. Шулаймы? Андый дәрәҗә бүтән беркемгә дә булмады. Ул, ул кем? Пәйгамбәребез Мухаммед саллаллаху алейхи вассалям. Шулай бит. Әгәр дә пәйгамбәребез килгәндә җир өстендә бер генә бер пәйгамбәр исән булса, үзенең пәйгамбәрлегеннән баш тартып, ул гади мөселман булып пәйгамбәребезгә иман китерергә тиеш. Менә шуңа күрә хәтта пәйгамбәрләрнең дә нәрсә? Дәрәҗәләре төрле, дәрәҗәләре төрле. Шуңа күрә Валақад фаддална ба'дан набийин аля бa'д. Бусы тегесе Бакара 253 булды, бусы Исра 55. Аллаһ Тәгалә әйтә, бер пәйгамбәрләргә икенчеләре каршында дәрәҗәләр бирдек ди. Ва атайна Дауда забура һәм Даудка забур бирдек ди. Хәтта бөтен пәйгамбәргә китап килмәде. Шулаймы? Бөтен пәйгамбәргә китап килмәде. Без, мәсәлән, э, дүрт кенә пәйгамбәрне бүген беләбез, аларга китап килгән турында. Шулай бит инде. Кемнәрдер шул китапларны дәвам итүчеләр булды. Менә шуңа күрә дәрәҗәләр төрле. Дәрәҗәләр төрле һәм э, Аллаһ Тәгалә мөселманнарны да төрле дәрәҗәләргә бирә, бүлә. Мәсәлән, э, Ниса 95 нче аят. Ла яставил каидуна минал муъминина гайру ули дарари вал муҗахидуна фи сабилиллахи би амвалихим ва анфусихим ди. Э, өйләрендә утыручы мөминнәр белән үзләренең җаннары һәм малларын Аллаһ юлында кызганмый җихад кылучы мөселманнар бер булмас ди. Чагыша алмас ди. Ягъни бар мөселман тыныч кына өендә утыра, бер нәрсә эшләми. Ягъни җихадка ә кемдер үзенең җанын, тәнен, бер нәрсәсен кызганмыйча, бисмилла Аллаһ юлында. Икесе бергә була аламы? Ә? Икесе бер савыттан ашый аламы җәннәттә? Ә? Икесе бер катта була аламы? Юк, ла ястауи ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, они не могут сравниться ди. Аллаһ гадел. Икесен дә бер юлы куймый. Шуңа күрә ла ястауи ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, юк ди. Һәм э, Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва куллан вa'адаллахул хусна." Э, Аллаһ Тәгалә икесенә дә Ә юк, беренче. Фаддалаллахул муҗахидин би амвалихим ва анфусихим алал кагидин дәрәҗә ди. Аллаһы Тәгалә ди, үзләренең мал-мөлкәтләре белән, җаннары белән Аллаһ юлында җихад кылучыларны, ди, утырып торучылардан өстен кылды, ди. Өстен кылды, ди. Әйе, Аллаһ юлында алар бит җихад кылучылар. Шуңа күрә аларны өстен кылды, ди. Ниса сүрәсе 95-нче, 96-нчы аятлар. Шулай ук Аллаһ Тәгалә, мәсәлән, Зумара сүрәсе 9-нчы аят. Әммән һуа канитун ана әл-ләйли саҗидан ва каиман яхзару ал-ахирата ва ярҗу рахмата раббих. Кул һәл ястави аллазина я'ламун ва аллазина ла я'ламун ди. Э, төннәрен ди, Аллаһ каршында тугры булып, хушуклык булып, төннәрен сәҗдәләрдә үткәрүчеләр ди. Кыям торучылар ди. Кыямәт көненнән куркып, Аллаһының рәхмәтенә өметләнүче бәндәләр ди. Әйт ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Э, белүчеләр белән белмәүчеләр бер булырмы ди. Ягъни хәтта гыйлемгә омтылучы, гыйлем иясе булган мөселманнар бар, ә бар укымаучы мөселман. Бүген дә күпме мөселманнар мәдрәсәгә йөрмиләр. Китап укымыйлар, гыйлем алмыйлар. Бер ел гыйлем намаз укый, алмый гыйлем. 5 ел, 10 ел, 20 ел. Ә кемдер гыйлем ала. Кемдер үсә, гыйлем ала, хадисләр, аятлар, Коръән ятлый. Алар икесе бергә була аламы? Аллаһ Тәгалә әйтә, ла ла ястави аллазина я'ламун валлазина ла я'ламун ди. Кул хәл ястави аллазина я'ламун валлазина ла я'ламун ди. Әйт ди, чагыша алырлармы ди? Белүчеләр белән белмәүчеләр ди. Иннәмә ятәзәккәру улул әлбаб ди. Дөреслектә э, Аллаһы Тәгаләнең шушы аятларын ди, аңларлар, төшенерләр ди, э, гыйлем, э, акыл ияләре ди. Шуңа күрә наданнар белән укымышлы кешеләр бер була алмый мөселманнар. Аларның тормышы да башка, тормышында да бәрәкәт. Алар һәрбер эштә гыйлемгә таяналар. Мәсәлән, мин э, килдем, ул Түбән Камада да булгандыр, ләкин Казанда мин, минем күзем башым тонды. Ярты Казан мөселманы кредитта утыра. Үз анаң белән зина кылудан куркынычрак диде. Ә ярты Казан мөселманы кредитта утыра бүген. Мин аптырам, бу бит наданлык. Бу бит, бу бит наданлык, бу ачыктан-ачык харам. Аракы эчүне дә ген әниең белән зина кылудан куркыныч тимәде бит. Шулай бит? Ә нигә намаз укучылар аракы эчеп утырмый бит инде бөтенесе? Ястүне укыдылар да киттеләр монда нигә бер каядыр пивнушкага. Эй, братлар, әйдә килегез әле, сакаллы бөтенесе аракы эчеп утыралар. Исереп бетеп кайтып китәләр. Юк бит анда әйбер. Ә риба нәрсә? Әзрәк гөнаһлымыни? Юк, чумалар. Берсенә әйткәч, хәзрәт, син бит бизнесмен түгел ди. Менә мин бизнесмен, ә миңа кредитсыз. Булма бизнесмен. Кая язылган бизнесмен булырга дип? Ә? Мөселман булырга дигән. Аллаһ язган ризыгыңны бирә, харамсыз да бирә. Кемдер әйтәсе килә, что Аллаһ бирми хәләл юл белән. Менә Давудка бирмәгән. Давуд кредитка кергәнмени? Ә? Царь Давид турында сүз бара. Ә? Или царь Соломон, Сөләйман пәйгамбәр кредитка алганмыни? Ә? Хрустальный замок салды Билкис килүгә. Ә? Идәннәрен хрустальдан ясап, астыннан елга агызды. Кредит калганмыни? Юк. Булды сахабалар, менә болай төяделәр, алтыннарын ташыдылар, көмешләрен ташыдылар. Ташып бетерерлек түгел иде. Алар нәрсә, кредитка кергәнмени? Шуңа күрә э, наданлык Наданлык, шуңа күрә җәннәттә алар бергә була алмыйлар, берничек тә. Наданнар белән гыйлем ияләре берничек тә бергә була алмыйлар. Берничә хәдис, безнең бит инде аятлар булды. Берничә хәдис. Э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Хәзер, хәзер, хәзер. Умму Хариса, э, Умму Хариса дигән хатын-кыз була. Әнәс радиаллаһу анху тапшыра. Умму Хариса, бу сахих хәдистә. Умму Харисаның егете, э, малае үлә. Малае үлә, яшь егет була. Ул инде сугыш кырына чыга Бәдергә. Аңа инде төзәп тә атмыйлар, теге шальная стрела дип әйтәләр бит инде. Ул инде килеп тия. Һәм э, аның улы үлә. Ул инде э, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килә һәм әйтә: "Я Расулалла, ди, син беләсеңме, ди, Умму Харисәнең йөрәгендә, ди, минем улым нинди урын алганны ди. Бу егетнең нинди урын алганны ди. Беләсеңме ди. Әгәр дә минем улым җәннәткә керсә ди, мин ди еламаячакмын ди. Ләкин әгәр дә керми икән ди, син инде хәзер минем нәрсә эшләгәнемне күрәчәксең ди. Ягъни җәннәткә керсә, мин инде еламасмын ди. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, "Әҗәннәтун вахидатун һия" ди. Әллә җәннәттә бер генә бакчамы ди. Җәннәттә әллә бер генәме ди? Иннәһә җинанун кәсира ди. Анда бик күп бакчалар ди. Җәннәт бакча дигән сүз бит инде. Бакча, шулай бит? Анда бик күп бакчалар ди. Ва иннәһу фил фирдәүсил әгълә ди. Һәм синең улың Фирдәүс җәннәтендә булыр ди, иң өстендә булыр ди. Ягъни әнисе килә бит, минем улым җәннәттәдер бит инде ди. Булды инде пәйгамбәребезнең итәгенә дә ябышучылар булды. Кулына да ябышучылар булды. Кая минем улым дип. Шулай бит инде. Моның яшь малае китеп барган. И то э, сугышып та түгел, эләккән аңа, шулай бит инде. Шуннан соң әйтә, минем улым җәннәттәдер бит инде ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, син анда җәннәтне бер генә дип уйлыйсыңмыни ди. Анда бик күп җәннәтләр ди. Ә синең улың ди, иң зур җәннәт Фирдәүс җәннәтендә булыр ди. Һәм э, хәтта менә шушы җәннәттә булган дәрәҗәләр э, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, безнең вакыт бетәйме? Алдагы хәдистә килә, Сахих Муслимда килә бу. Э, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, дөреслектә ди, э, җәннәтнең бер катында өйләрдә яшәүчеләр ди, үзләренең өстендәге каттагы өйләрдә яшәүчеләрне күрерләр ди, сез бүген җирдән күктәге йолдызларны күргән кебек ди. Мәсәлән, йолдызлар. Каялар? Ә? Бик еракта. Әгәр дә кояш, ә? 150 миллион чакрым булса, йолдызлар тагын да күбрәк. Шулай бит инде. Шуңа күрә менә сез бүген күктә ничек йолдызларны ерак күрсәгез ди, бер каттагы җәннәт әһелләре ди, өстәге каттагы җәннәт әһелләрен ди күрерләр шундый еракта ди. Шундый еракта ди. Шуңа күрә э, кешеләр сорыйлар, Я Расулалла, алар ди теге йолдыз кебек ерактагы э, җәннәт әһелләре, алар пәйгамбәрләрдер индеме ди. Ягъни кеше кешене бит инде алай уза алмый берничек тә. Шул кадәр бит инде йолдыз кадәр өстәрәк була алмый бит инде. Шуңа күрә болар пәйгамбәрләрдер инде ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, юк ди. Пәйгамбәрләр түгел ди. Җанымның хуҗасы белән ант итеп әйтәм ди. Болар Аллаһыга һәм пәйгам Аллаһыга иман китергән пәйгамбәрләргә ышанган кешеләр ди. Ягъни гади кешеләр болар ди. Хәтта карагыз, гади мөселманнар да бер-берсен узырга мөмкиннәр нинди арага. Шулаймы? Һавадагы йолдыз кебек ерак булырга мөмкиннәр. Алга таба Әбу Саид аль-Худри тапшыра. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән: "Инна әһләд дараҗати Әл-ула ярахум ман әсфәлә минһум кама юрал кавакибу тали'у фил уфуки мин афакис сама ди. Дөреслектә ди, өстәге җәннәтнең өстәге катында булучылар ди, астагыларны күрерләр ди, нидән, офык, горизонттан чыгып килгән нине, йолдызларны күргән кебек ди. Менә менә яңа гына чыгып килгән йолдызларны күргән кебек астагыларны күрерләр ди, өстәгеләр ди. Өстәгеләр ди. Һәм шулар арасында Әбу Бәкр белән Гомәр дә булыр ди. Ягъни Әбу Бәкр белән Гомәр ул аста, менә без йолдызларны ничек ерак күрсәк, шулай торып аста э, бик еракта күрәчәкләр башкаларын. Чөнки хәтта сәхабәләр дә бер дәрәҗәдә түгел. Шулаймы? Сәхабәләрнең арасыннан да иң еракта, иң биектә булучылар Әбу Бәкр, Гомәр кебекләр, Госман кебекләр бар. Шулай бит? Хәтта сәхабәләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, э, сез аларның э, Ухуд тавы кадәр алтын таратсагыз да, сез аларның берсенә дә тормыйсыз диде. Без аларның тырнагына тормыйбыз. Сәхабәләрнең иманы, дәрәҗәсе. Шуңа күрә э, монда инде имам Куртуби аның тәфсире бар, ул әйтә, Э, монда сүз бара ди кешеләрнең иманнары, тәкъвалыклары, гыйбадәтләре, кылган изгелекләре, Аллаһыны танулары, Аллаһыны аңлаулары, динне аңлаулары шул кадәр дәрәҗәдә ерак булырга мөмкин бер-берсеннән ди. Шул кадәр ерак. Ягъни кешеләр, мөселманнар үзләренең гамәленә күрә, халәтенә күрә, тәкъвалыгына күрә бер-берсеннән бик ерак булырга мөмкиннәр. Бар бик зәгыйфь мөселманнар, бар уртача мөселманнар, бар көчле, бар бик көчле мөселманнар. Шуңа күрә э, Асхабул Ямин бар Вакыйга сүрәсендә бит инде килә, җәннәттә була торган, ягъни уң як тарафдарлары, бар әле әс-сабикун, бөтенесен узучылар. Шулай бит? Шуңа күрә алар инде төрле дәрәҗәдә булалар һәм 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 никадәр дәрәҗә өстәрәк булса, шул кадәр программа, ә? расширенныйрак була инде. Ягъни, әлбәттә, өстәгеләрнең ләззәте, өстәгеләрнең нигъмәте күпкә яхшырак, күпкә өстенрәк булачак. Менә моңа укыгыз, безнең вакыт юк укырга. Хәзер дәрестә Рахман сүрәсе. Рахман. Валиман хафа макама раббихи җәннәтан ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, Раббыларыннан куркучыларга ике җәннәт ди. Ике җәннәт ди. Шулай бит? Ва мин дунихима җәннәтән. Әле алардан башка тагын ике җәннәт ди. Менә дүрт җәннәт, һәрберсенең Аллаһ аерым-аерым дәрәҗәләрен э, саный һәм ул бара, ул бара 58 нче аят, 50, 50, 66, 50, 52, 52 нче аят Рахман, аннары соң 68 нче аят Ар-Рахман, 86 нчы аят Ар-Рахман, ә 76 нчы аят Ар-Рахман һәм 58 нче аят Ар-Рахман. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аларны чагыштыра. Чагыштыра шушы җәннәтләрне. Алар күп төрле. Күп төрле һәм инде һәрберсенең, әлбәттә, үз дәрәҗәсе, үз ние. Ләкин шундый әйбер генә укыган бар инде. Ул инде галимнәрнең фәтвәләрендә дә, мәсәлән, э, бер гаиләдән, бер гаиләдән, әйтик, ир белән хатын төрлесе төрлечә булырга мөмкинме? Ә? Әлбәттә, берсе җәһәннәмдә, берсе җәннәттә булырга мөмкин. Алла сакласын. Э, шуңа күрә, әгәр дә берсе җәннәттә, берсе җәһәннәмдә кала икән, берсе җәннәттә, димәк, алар гаилә булмады инде. Шулай бит инде, алар аның башка гаиләсе булачак инде. Э, хәтта җәннәттә, мәсәлән, икесе ике төрле дәрәҗәдә булырга мөмкин. Мәсәлән, ире хәерлерәк булып, ул өстәрәк булырга мөмкин, хатыны астарак. Яки хатыны хәерлерәк булып, ире астарак булырга мөмкин. Шулай бит? Монда нишләргә хәзер? Алар бит бергә булырга тиеш инде. Ул бит хатынына карап утыра алмый э, бинокльдән. Теге йолдызга караган кебек, телескоптан. Эх, минем хатыным анда рәхәтләнә инде. И хатыны да, ха, ятасың монда дип. Э, монда инде галимнәр әйтәләр, Аллаһның рәхмәте ди. Кайсысы өстенрәк булса ди, Өстәгесе тартачак инде астагысын ди. Әйе. Шуңа күрә бер-береңне өстәрәк, алгарак җибәрсәң дә була. Син давай бара тор әле дип. Әйе. Шуңа күрә Аллаһның рәхмәте инде ул. Ярый, субханакаллаһумма бихамдик, шаду ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.